Быйылгы сабан туйы кайда гына үткәрелсә дә аеруча кадерле көтеп алган бәйрәм. Яшел Үзән районының Түбән Урысбагы авылында узган сабан туйында авыл халкы көтеп алды. Бәйрәм мәйданыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Сабан ашлыгы хөрмәтенә тантана дип үткәрелә башлаган бәйрәмне һәр оештыручы үзенчә төрләндерә. Бәйрәм алдыннан борынгыдан калган гадәт буенча сөлге җыелды. Төп бәйрәм ярты гасырдан артык әнә шушы мәйданда уза. Авыл сабан туйлары үзенә бер күрә матур, ямьле бит инде алар. Авылча үткәрелә. Авылда авыл кешесе үзенә бер кешене якын итә белә. Яшьләр өчен күңел ачу чарасына әверелгән әлеге бәйрәмнең элегрәк ничек үткәнен хәтерләүчеләр бар, ләкин алар да 90-ны түгәрәкләп килә. Çokluk bir kişiliği, nubbar halk bir endemiye. Onda biz sögülerden konak edip kiyen, tırahmak kumaşıklar bargan, bar savan tüyü bir köngülüye. Halk yıllarıya, ol çavuşu etmatırıya. Колхоз хисабына үтә иде Зәйтүн апа искә алган сабан туйлары. Ул вакыт исеме дә, җисеме дә дәрәҗәле. Сабан туйы батыры калу ул абруй һәм хөрмәт казану дигән сүз. Түбән Урысбага авылының үткән гасыр батыры Әгъзам Хаялиев хөрмәт казанучыларның берсе иде. Сабан туйы көрәше быел аның тууына 90 ел тулуга багышлап үткәрелде. Менә иң зур майданны тоткан кеше Әгъзам абый. Көрәшчеләр күбие, Әгъзам абый кебеге югые. Шуңа күрә менә монда Тавилнән дә Мансур абый отаклы көрәшче килгән. Матур гына көрәшеп, һәрбер риза булып, исәнләшеп, саулашып китә торган идек. Без аңа була шактый гына армиягә киткәнче башка районнарга чыгып йөрдек. Апитрашка, Буга, Кайбышка, Апаска. Ağzamның көрәшкәнен күрергә, коян койталар олар ул сабан туйын белмичә китми торганнар ие. Сабан туйы гадәттәгечә балаларны уйнатудан башланды. Балаларның җиңүчеләренә генә түгел, катнашучыларына да бүләк өләште оештыручылар. Моның өчен авыл халкына рәхмәт. Бәйрәм үткәрү өчен мөмкинлегеннән чыгып ярдәм итүчеләр күп булды. Төп иганәчебез Каздорстройның директорлар советы рәисе Равил Гарипов дип уртаклашты авыл җирлеге башлыгы. Традиция буларак саклыйбыз, сакларга тырышабыз. Чөнки әгәр без сабан туйларда үткәрмәсәк, шул традицияләрне безнең татарыбыз халкының төп милли бәйрәмебез бит инде ул. Без аны үзебезчә сөлгеләр җыеп, халык белән бергә киңәшләшеп, шул матур итеп көрәшләр уздырып, ничек элегрәк көрәшләр булган, ничек үткәрелгән шул итеп уздырасы килә. Бер якта тояк тартучылар, икенчесендә тавык куучылар, өченчесендә киянтә чиләк белән су ташучылар ярыша. Сабан туйы күңеллелеге уеннарда катнашучыларга бәйле. Югыйсә әнә бит су ташучы булмагач, киянтә ничек турайган. Шулай да киленнәр сынатмады. Бик күптән кайтмаган авылдашлар. Менә бер абый ничә еллар Себердә яшәдем ди. Ул абыйны күрдем. Бергә сөйләштек. Бик күңелле. Аллага шөкер, рәхмәт оештыручыларга. Татарстанның халык артисты Рәшит Сабиров та якташларын котлап чыгыш ясады бәйрәмдә. Шуңа күрә йөзе иман нурлы, эшләре һәр чак уң булган. Күрше авылдан килгән мәдәният хезмәткәре Гөлфинә Сәләхова музыкаль бүләкләр җиткерсә, тулайым бәйрәмне җирле мәдәният йорты җитәкчесе Люция Садриева алып барды. Аллага шөкер, менә күрешергә шушы майданда безгә күрешергә насип булды. Авылдашларны җыярга насип булды. Ярак ураларны якын итеп кайткан авылдашлар, якташлар, кардәшләр барысы да күрештеләр. Бик күңелле бара безнең бәйрәмебез. Әлеге мәйданда кем генә бил алышмаган. Әгъзам Хаялиев призына үткәрелгән сабан туйы көрәшедә ярыш рухында барды. Хөкем гадел. Зур рәхмәт әйтмәкчием Равил абыйга белән Хайдар абыйга. Бик зур рәхмәт шундый зурлаган өчен бөтен авыл кешеләренә, бөтен кешегә рәхмәт дип әйтмәкчием инде.
Иң мөһиме, Әгъзам абыйның дәвамчылары, көрәшчеләр үсеп килә. 16 яшьлекләр арасында Сәйет Хәйруллин, авыл Сабантуе батыры булып аның абыйсы Муса Хәйруллин калды. Әгъзам Хәялиев исемендәге призны, ягъни Абсолют батыр исемен Айдар Әхмәтов яулады. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан.